Татарстан китап нәшриятында күптән түгел генә яңа китаплар дөнья күрде. Үзебезчә татарчалары да бар, ә шулай да араларында удмурт телендәгесе дә бар. Менә бу китап өстендә эшчәнлек ничек барды? Монсы инде теге Габдулла Тукай язганча, күгәрчен балалары арасында бердән бер карга кебек йөрдем дип язган. Әле ул шуның шикелле балалар китаплары янына бердән бер өлкәнрәкләр өчен чыккан китапны да тыгып алып килгән идем. Бу безнең шундый серия булачак, төрле телләрне өйрәтү буенча үз өйрәткечләр дип әйтик инде. Димәк, бу Татарстанда яшәүче төрле милләтләргә кагылачак. Әйе. Бу аның беренче карлыга чыгына. Алексей Арзамасов дигән бик талантлы безнең тәрҗемәче, ул үзе әдәбият фәннәре докторы. Шуның белән бергәләп эшләнгән китап иде бу. Мохтаҗлык бармы менә мондый басмаларга? Яки сез үзегез тәкъдим итәсез? Мәгъз әле сезгә дә булсын дип, яки инде чыннан да менә безнең республикада яшәүче башка милләт вәкилләре, менә безнең телдә дә китаплар булса дип мөрәҗәгать итәләрме? Бу мохтаҗлык булганга күрә, мохтаҗлык барлыгын тоеп, Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм башка милләт вәкилләренең телләрен саклау комиссиясенә мөрәҗәгать ителгән булган. Шул мөрәҗәгать буенча без эшләдек инде моны. Ихтыяҗ бар. Чөнки моңа кадәр чыккан удмурт теле дәреслекләрендә карап чыктык, үз өйрәткечләрендә карап чыктык. Аларның кайсы 50, кайсы 100 тираж белән генә эшләнгән булган. Безнең 1100 тираж белән чыкты. Бу белем бирү оешмаларына җибәреләчәк һәм бик аз гына сатуга чыгарылган иде. Аны инде кырып себереп алып баралар. Ихтыяҗ күп икән, ижаудан да заказлар килде безгә һәм инде без моның электрон вариантында сайтка урнаштырырга уйлыйбыз. Балалар китапларына да күчик. Монда нинди файдалы киңәшләр? Менә бу дүртесенә күчкәнче, менә монысын гына күрсәтеп алыйм. Безнең шушындый киселгән китаплар чыга башлаган иде бит инде. Монысы менә бала белән әтәч дип атала. Бари Рәхмәтнең иң матур шигырьләре тупланган китап бу. Аның тышы да матур, эче дә матур. Менә шундый Киселгән китап бит инде менә эшенә килгәнче аның җитештерү нечкәлекләренә дә туктап үтәс килә. Димәк, һәр киселгән китапны ясар өчен аның формасын кисә торган калып ясарга кирәк була бит, әйеме? Автомат рәвештә булган кисеп чыгарып барсын өчен. Әлбәттә, аны безнең нәшрият ясамый, без аның дизайнын ясыйбыз да, каян кисергә икәнлеген генә күрсәтәбез. Аларның башкаларын типография эшли. Типография шушы дизайнга карап, бизәлешкә карап үзенең калыпларын эшли һәм шул калыплар белән шушындый юка матур китапларны эшләп чыгаралар. Бар менә төймәле китап, бар. Төймәле китаплар да бар, һәм шушындый киселгән китаплар бар. Монысын Казанда ясыйлар инде. Төймәле китапларны без ераккарак җибәрә идек. Төймәләрен Кытайдан ук кайтарта идек аларның. Менә бу 4 китап, булары бер сериядан чыккан, уйны өйрәнәбез дигән серия ул. Бу белем бирү стандартлары мәктәпләргә генә кагылмый, ул безнең балалар бакчаларына да кагыла бит инде. Менә шушы белем бирү стандартларына нигезләнеп, 3 яшьтән 5 яшькә кадәр балалар нинди предметлар өйрәнергә тиеш һәм аларның фәнни тел белән әйткән чагында, стандартларның үз теле белән әйткән чагында нинди компетенцияларга ия булырга тиеш. Менә шуларга нигезләнеп эшләнгән китаплар. Менә беренче сезгә якынрак математика уртадаймы? Мавыктыргыч математика, тылсымлы куллар, сак булырга өйрәнәм һәм мин язарга өйрәнәм. Математика белән мин язарга өйрәнәмне аңлыйсыз инде нәрсә икәнлеген. Берсе безнең санарга өйрәтә, икенчесе кулга каләм тотарга өйрәтә. Тылсымлы куллар дигәне монда рәсемдә ясыйбыз без, пластилиннан да әвәлибез, кул астында булган материалларны да тотабыз. Монысы инде стандартларның бала үз кулы белән нәрсә эшли ала, шуларга өйрәтүче. Ялгышмасам, уеннар да бар әле анда. Бармак уеннары да бар. Бар, әлбәттә, аларсыз булмый. Менә монысы сак булырга өйрәнәм дигәне, монысы инде әйләнә-тирә дөнья дигән предмет укытыла бит. Башлангыч классларда. Монысы шуңа әзерлек. Юл йөрү кагыйдәләре түгелме? Юк, юл йөрү кагыйдәләре әле монда юк. Юл йөрү кагыйдәләре ул әйләнә-тирә дөньяның бер өлеше булып тора. Бу шулай куркынычсызлык нәтиҗәләре. Монда юл йөрүе берәү булып бара, үзеңне өйдә ничек тотарга, чит кешеләр белән сөйләшергәме, сөйләшмәскәме, югалтсаң нишләргә. Бөтенесе монда бар. Адашсаң нишләргә, адашмас өчен нәрсә эшләргә. Менә ул бит безнең кичкенә балаларга инде аңа бер сүз әйтәсең, ул синең бер колагыңнан керә, икенче колагыңнан чыга, ул сине ишетми дә. Алар гадәттә безнең эмоцияларны гына кабул итәләр. Әгәр әни елмая икән, димәк, әни аларны хуплый дигән сүз. Яки әгәр әти кашын җыера икән, димәк, әти аларны урыша дигән сүз, әйме? Әгәр кычкырмыйбыз, әйтмибез икән. Менә бу китапта
нәкъ менә 3 яшьтән 5 яшькә кадәр балаларга шушы куркынычлар турында ничек итеп аңлатырга, ничек дөрес сүзләр табарга, аларга аңлаешлы тел белән кечкенә генә хикәятләргә төреп бирергә өйрәткән китап. Әңгәмәне төгәлләр алдыннан шуны да сорыйсы киләм. Менә телефон, гаджетларга баткан заманада шушы китапларны кулга алучы балалар бар микән? Сорауларга караганда бар. Ихтыяҗ зурдыр дип уйлыйм. Үземнән чыгып әйтәм. Әйе, телефон ансы бер әйбер. Ансы мәсәлән, яни яки әти тукта син миңа комачауламаны дип бирергә мөмкин, әйме? Ләкин икенче яктан балаларны бит әле мәктәпкә әзерләргә кирәк, аларны үстерергә кирәк, аларны камилләштерергә кирәк дип әйтәм инде, оң ягыннан, белем ягыннан караганда, ул вакытта менә бу дәфтәрләр ярдәмгә килә. Эшегез, чыгарган китапларыгыз безнең тормыш яшәкләренә бар тик файдага гына булсын иде. Су кебек ирешсен иде. Шулай булсын. Шундый Рәхмәт, матур, Зурайкә. бизәкле китапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә.